Бөек Ватан сугышы елларында яшәүче халыкның фаҗигase һәм оккупацияләнгән территориядә нацистлар һәм аларның ярдәмчеләренең җинаятьләре турындагы Бөтен Россия архив документлары күргәзмәсе 8 февральдә Калининградтан алып, ерак көнчыгышка кадәрге Россиянең дистәләгән төбәгендә, шул исәптән Казанда да ачылды. Архив документлары Россия Федерациясе президенты Владимир Путин кушуы буенча гамәлгә ашырыла торган вакыты шикләнмәгән федераль проект кысаларында сер булудан туктап басылып чыкты. 2020 елның декабрендә вакыты шикләнмәгән проекты Хәтер һәм дан елының иң яхшы фәнни проекты дип танылды һәм Җиңү милли премиясенә лаек булды. Җиңү премиясе 41-45 еллардагы Бөек Ватан сугышы вакыйгалары һәм анда катнашучылар турындагы тарихи истәлекне саклау өлкәсендәге казанышлар өчен бирелә. Будет обращено внимание на то, что ол нидер фактлар. Ул нидер вакыйгалар. Әмма ләкин ул фактлар һәм вакыйгалар шул тарихка үреленә, шушы узган вакыйгалар турында документ калса, ягъни истәлек калса. Безнең өчен шушы күргәзмә, шушы проект документта нигезләнгәне иң фундаменталь бер. Монда инде безнең архивларыбыз, күбрәк инде Россия Федерация архивлары булышкан. Алар шушы выставканы туплаганнар һәм инде аның асылында шушы факт тора. Демәк инде бар нидер җинаят, ачык әйтәбез җинаят, нацистларның җинаятлары, Совет халкына караган җинаятлар. Һәм шушы җинаят турында гыйбат кенә түгел, кемдер кайдыр кемгәдер әйткән. Шушы җинаят турында документ калган. Һәм шушы күргәзмәнең төп максаты шушы җинаятны, шушы документны күпчелек халыкка күрсәтергә.